Түбән Камада безнең ишек алды программасы буенча 643 ишек алды, шуларның 67-се быел төзекләндереләчәк. Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов Түбән Кама районына эш сәфәре кысаларында берничә социаль, мәдәни һәм спорт объектларында булды. Шулай ук югары басымлы газ үткәргечне ачуда катнашты. Яңа газ үткәргеч Түбән Кама җылылык электр үзәгендә мазут яндыруны туктатырга, һава чисталыгын тәэмин итәргә булыша. Түбән Камада калейдоскоп дигән яңа балалар бакчасы да ачылды. Мәктәпкәчә учреждение 260 урынга исәпләнгән. 6 ясли төркеме булуы ата-аналарны аеруча сөендергән. Балалар бакчасы демография илкүләм проекты буенча төзелгән. Рөстәм Миңнеханов яңа бинаны карап чыкты. Яшь тәрбияләнүчеләр белән аралашты. Bu bina, bu балалар бакчасы сезгә бәхет китерсен, белем китерсен. Сез монда көн сайын бараса килеп йөрергә тиеш. Без республика буенча бик күп бу мәктәпләр буенча, балалар бакчалары буенча эш алып барабыз. Менә быел да безнең 27 балалар бакчасы, 10 мәктәп ачылачак. Бу капитал ремонттан соң да бик күп кенә балалар бакчалары һәм мәктәпләр ачыла. Һәм иң зур теләк балалар бәхетле булсын, ата-аналар тыныч булсын. Яңа балалар бакчасы янында яңартылган ишек алды да барлыкка килде. Аны республика программасы буенча тәртипкә китергәннәр. Наконец-то. Да, долго ждали. Берегитесь. Түбән Камада капиталь ремонттан соң нефтехимик футбол стадионы да ачылды. 42 еллык аренага жылыту системасы, корны ясалма сугару, электрон табло, яктырту баганалары куелган. По большому счету это совершенно уже новый стадион. Хотя провели реконструкцию на самом высоком уровне. Ә менә бу кырда эшләр тәмамланып килә. Өсте ябулы Шулман манежы Рөстәм Миңнеханов күрсәтмәсе буенча салынган 4 стадионның берсе. Татарстан президенты мәшһүр драматург Туфан Миңнуллин исемен йөрткән реставрацияләнгән татар драма театрында да булды. Президентны яңа сезон ачылышына чакырдылар. 9 сентябрьдә беренче спектакльне күрсәтәләр. Фанис Мөхәммәтов, Айнур Вәлиәхмәтов, Альбина Вәлиева, Рафаэль Рәкыйпов, Татарстан яңалыклары, Түбән Кама.